Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. Йокысыз төн, кыт очкыч нәтиҗәләр шартлаудан соң 38-дә 15 йортында нинди эшләр башкарыла. Бал, ит, кипкән җимеш һәм башкалар Ярчалыда язга авыл хуҗалыгы ярминкәсе эшен дәвам итә. Бүген 38-дә 15 йортында шартлау нәтиҗәсендә һәлак булган 21 яшьлек егетне җирләделәр. Исегезгә төшерәбез, фаҗига шимбәдән якшәмбегә каршы төндә күп катлы йортта яшәүчеләрнең кайберләре йоклаган вакытта булды. Һәлак булган 21 яшьлек егет Тукай районының Яңа поселогында яшәүче. Гадәттән тыш хәл алдыннан берничә көн элек ул Чаллыда арендага фатир ала. Фаҗига төнендә урында безнең төшерү төркеме дә эшләде. 38-15 йорты 17 катлы бина. Монда газ юк. Шуңа күрә нәрсә шартлаганы билгеле түгел иде. Гадәттән тыш хәл урынына барлык оператив хезмәтләр җыелган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын чыгу куркынычы юкмы икәнен тикшерде. Табиблар кизү торды. 38-15 йортында яшәүчеләрне эвакуацияләделәр. Бу 80-нән артык кеше. Честно сказать, это было очень страшно, это было настолько прямо вот, такая ситуация, наверное, первый раз в жизни, наверное, бывает. Это было не очень комфортно, не очень. Мы стояли на улице сколько времени, мы, наверное, 1,5 часа, наверное, так были, потом, до полвторого, наверное, мы всех нас запустили домой. Ребенок испугался маленько, конечно, но и самим было непонятно, что произошло. А потом пожарный, взрыв, пожара не было. Шартлау булгач, халык ни булганын шунда ук аңламаган. Девушка готовила, я смотрел телевизор. Тут раз, удар такой, я думал, машина взорвалась. Выбегаю на балкон, смотрю вниз, оказывается, через этаж квартира дымит. Мы сразу документы, вещи собрали и выбежали. Бүген җитәкчеләр белән киңәшмә вакытында мэр Наил Мәхтиев тә бу хәлгә аңлатма бирде. Но это не хлопок. Не знаю, что за терминология. Это взрыв со всеми вытекающими последствиями. Такие хлопки не бывают, когда разносит практически квартиру. Ударная волна идет по коридору. Заходит ударная волна за угол. Сносит двери лифтов. Насколько был сильный взрыв. Бу вакыйганың төп версиясы петарда шартлау. Үтерү мәддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Ләкин вакыйганың төрле вариантлары карала. Шул исәптән үз-үзенә кул салуда. Россия тикшерү комитеты башлыгы хәлне үз контроленә алды. Тикшерү барышын Чаллы прокуратурасы да күзәтә. 38-15 йортында якынча 1 ел элек тә фаҗига була. 9-нчы каттан балконнан яшь егет сикерә. Беренче тапкыр ул апрель аенда үз-үзенә кул салырга тырышкан. Ул вакытта аны мондый гамәлне эшләмәскә күндерәләр. Май аенда ул барыбер үз теләгенә ирешә. Айзира Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Чаллыда 38-15 йортындагы шартлау нәтиҗәләрен бетерү дәвам итә. Гадәттән тыш хәлләрдән соң халык үз фатирларына кайтты, ләкин әлегә алар лифттан файдалана алмый. Шартлау дулкыны аркасында 2 лифт та эшләми. Толырак безнең алдагы материалда. Без шартлау булган фатирны төшерә алдык. Менә ул гадәттән тыш хәлләрдән соң шундый халәттә. Биредә бар нәрсәдә җимерелгән, һәр җирдә пыяла һәм көзге кисәкләре, ватылган техника. Булар барысы да дулкын нәтиҗәсендә ишеккә якынрак ыргытылган. Шәраб шешәләре, йыртылган абайлар һәм эленеп торган түшәм. Шартлаудан лифтларда зыян күргән, аларның берсе дә эшләми. В данный момент анализ идет. Будем проверять, чтобы по безопасности все там нормально. Здесь будем менять дверь полностью. Заказываем дверь, здесь меняем, потому что здесь восстановление не подлежит. И здесь планируем сделать, пустить в ближайшее время, чтобы люди пешком не ходили. Шартлау көченнән фатир ишеге очып чыга. Ул Екатерина Махотинаның юлын бикли. Попыталась открыть дверь, дверь не открывалась. Там начали подниматься мужчины на этаж. Они, получается, поднялись. Дверь выбитую, которая вот у соседей вылетела, ее оттащили. И я с собакой вышла на улицу. Гадәттән тыш хәл урынында мэр Наил Мәхтиев тә булды. Ул халыкка ярдәм күрсәтеләчәген хәбәр итте. Могу заверить, что все жители 10-го этажа, которые пострадали от последствий взрывов, будут нами поддержаны. За счет города будут проведены
восстановительные работы, где-то необходим ремонт, где-то необходима замена входных дверей в квартиру, косяков. Шулай ук бүген эшлекле дүшәмбе вакытында шәһәр башлыгы түрәләрдән шартлаудан килгән зыянны исәпләүләрен сорады. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәһәрдә язгы ярминкәләр дәвам итә. Чаллы халкы бер юлы 3 майданчыкта ипподром территориясендә, Төзүче стадионында һәм Южный паркында фермер продукциясын сатып ала. Бу сезонда 128 тоннадан артык продукция кертелгән. Көзгө сезон белән чагыштырганда бәяләр үзгәрдеме? Бу хакта хәбәрчебез белеп кайтты. Очень полезное варенье. Кайнатмалар, консервланган яшелчәләр, казлар, тавыклар һәм башкалар мондай үй продукциясын язгы авыл хуҗалыгы ярминкәсендә Люция Минәхмәтова сата. Ул белдергәнчә, бу сезонда сату начар бара. Яз көнегә менә кеше аз. Әле информировать итеп бетермәгәннәрме кешеләрне аз җириләр әле. Әле икенче атна гына чыгабыз. Ну, аннары поста бара бит, русскияларның бит ит алмыйлар инде алар пост вакытында. Шуңа күрә дә может кеше азрак җиридер. Башка сатучылар да сатып алучылар арасында ихтыяҗын аз булуын билгелиләр. Шул ук вакытта язгы сезонда бәяләр дә артмаган. Мы в этом году особо не поднимали цены еще. Вот как в прошлом году были, такие же цены держим. Цены они остались прежними, как и были. Что перед Новым годом цена была одна 250-260, что после Нового года то же самое. Әгәр ит продукциясына бәяләр көзге чордагы белән бер үк булып калса, яшелчәләрнең хакы сизәрлек кимегән. Бәрәңге хәзер 25 урынына килограммы өчен 18 сум тора. Кәбестә 15, кишер 25 сум. А тут все вот на виду, там можешь посмотреть, потрогать, поспрашивать хозяина. Киләсе авыл хуҗалыгы ярминкәсенә шимбә 18 мартта барырга мөмкин булачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Тәмле, файдалы һәм арзан бәядән Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсе шәһәр халкын кабат сөендерә. Балык деликатесларының зур ассортименты беркемне дә битараф калдырмаячак. Продукцияны Green сәүдә үзәгенең беренче катында сатып алырга мөмкин. Киру автозавод проспекты ягыннан. Аз тозлы кайнар һәм салкыны су белән ысланган балык продукциясе даими клиентлар һәм деликатесларны беренче тапкыр алырга килүчеләр инде ак балык, палтус, нерка, тунец сатып алу өчен чиратка тезеләләр. Чавычыда аеруча популяр. Моннан тыш алда мөһим бәйрәмнәр, Пасха һәм Ураза бәйрәме. Они который раз приезжают, я каждый раз прихожу, покупаю, очень нравится, чевыча нравится, икра очень нравится, белая рыбица. Даже и заморожена, она разморозится, ну прямо цимус. Все хорошо. Чаучу в основном. Она больше всех нравится. А икру пробовали? Икру пробовала. Тоже очень вкусная. Ну, очень рыба вкусная, очень-очень. Советую всем взять. Балык белән бер рәттән Чаллы халкы ире бөртекле кызыл улдыкны да бик теләп сатып ала. Аның составына бары тик тоз гына кушылган. Улдыкны тәм һәм сыйфатлары өчен генә түгел, сәламәтлек һәм иммунитет өчен дә бәялиләр. У нас шикарная икра, крупнозернистая, прям с зернышка к зернышке. Она богата витаминами и микроэлементами. Сухая, хорошая, прям отборная икра. Очень вкусная. Детишкам, беременным. Всем рекомендуем. Камчатка балыгы һәм улдыгы күргәзмәсендә ерак көнчыгыш деликатесларын 18 мартка кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Киру автозавод проспекты ягыннан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 13 по 18 марта. ТЦ Green, первый этаж. Остановка Глобус. НГЛУ имени Добролюбова ждет абитуриентов. Изучение 3 иностранных языков на любом направлении подготовки. Ждем вас в приемной комиссии по адресу улица Минина, дом 31А. НГЛУ – ваш путь к успеху.